Barcha галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән, сөекле пәйгамбәребезгә, яраткан юлбашчыбызга, кадерле остазыбызга һәм кыямәт көнендә Аллаһның рөхсәте белән булачак шафагатьчебезгә, яклаучыбызга, күңел түрләребездән чыккан иң ихлас дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз, аның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан ерак торыгыз. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешенчә тақва булыгыз һәм берегез дә мөселман булмаган хәлдә үлеп китүдән сакланыгыз. Аллаһы хузурына кайтудан сакланыгыз мөселман булмаган хәлдә һәм Аллаһ Субханаху ва Тәгаләгә тақва булыгыз диде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям да үзенең бер хадисендә кая гына булсаң да Аллаһ Тәгаләгә тақва бул, ягъни Аллаһның әмерләрен үтә, аның харамнарыннан тыйыл дип безне тақва булырга чакырды. Аллаһ Тәгалә, азиз туганнарым, бу дөньяны безгә сынау йорты итеп яратты. Шуңа күрә сынау дөньясына сыналу өчен җибәрелгән кеше ул сынауларны үтмичә моннан китмәс. Бабайларыбыз әйтә торган булган: "Күрәсен күрми, гүргә кирми" дип. Шуңа күрә кешенең язмышында аңа нәрсәләр язылган булса, ул шушы нәрсәләрне, шушы сынауларны үтмичә ул гүргә кайтмас, ягъни кабергә кирмәс. Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә дә һәр даим исебезгә төшереп тора бу дөньяның сынау дөньясы икәнен һәм безне бу дөньяга сыналу өчен җибәргәнен. Шул аятларның берсе Бакара сүрәсенең 155-нче аяты. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ланаблуаннакум" ди. Һич шиксез без аларны сынаячакбыз ди. Мы непременно будем подвергнем их испытаниям ди. Испытаю гына дими. "Ва ланаблуаннакум" ди. Һич шиксез сынаячакбыз ди. Нәрсә белән? Бишайин минал хауф. Бер никадәр аларга хауф, курку биреп. Ягъни тормышта Аллаһ Тәгалә кай вакыт күңелнең тынычлыгын ала. Ниндидер сиңа сынаулар бирә, кеше аның йокысы кача, аның жан тынычлыгы китә. Аллаһ Тәгалә шулай итеп сыный. Вал җу'a, күпмедер дәрәҗәдә ачлык белән. Ягъни ризыкларыбызны киметеп, тамакларыбызны ачтырып, карыннарыбызны бушатып, Аллаһ безне ачлык белән сыный. Ва нақсим минал амвали вал анфуси ват самарат. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Киметермен ди сезнең байлыкларыгызны" ди. Кемгәдер Аллаһ мохтаҗлык бирә. Кемдер әҗәтләргә шума. Кемдер фақирлекнең нәрсә икәнен татый. Вал анфус, үзегездә киметүләр бирәмен ди. Ягъни моны галимнәр әйтәләр: туганнарыгызны ала, балаларны ала, әти-әнине ала, кемнеңдер хәләл җифетен ала. Ягъни Аллаһ Тәгалә якын булган кешеләребезнең гомерләрен алып, туганнарыбыз, якыннарыбыз, дусларыбыз үлеп, без шуңа сабыр итәбез. Һәм инде шулай галимнәр әйтәләр: саулык, сәламәтлекләрне киметә ди. Ягъни нәфестә саулык, сәламәтлекне киметә, адәм баласы авырулар белән сынала. Ва самарат, һәм бакчадагы җимешләр, басудагы игеннәрне Аллаһ киметә. Төрле кырлыклар биреп, безнең үстергән нәрсәләребез үзләренең җимешләрен киметә. Аллаһ Тәгалә шулай итеп безгә төрле сынаулар бирәм диде һәм аятның ахырында шушы сынауларга дөрес итеп җавап биргән кеше Аллаһ Тәгалә аңа рәхәтлек, аңа сөенеч булыр ди. Нәрсә диде? Ва башширис сабирин диде. Сабыр итүчеләрне сөендер диде.
Сүйіндір, обрадуй терпеливых дейді. Чөнки адам баласына тормышта нинди генә сынау келсе дә, аның Аллах жан тынычлыгын алдымы, тәненә төрледән төрле авырулар, сырхаулар бирдеме, Аллах Тәгалә бер якынын, туганын тартып алдымы, Аллах Тәгалә аның сәүдәсен, кәсебен тартып алып, акчасы кимеде әҗәткә шумдымы, адам баласы шушы сынауларга сабыр итә. Аллах Тәгаләгә тәүбә кыла, истигъфар кыла, шушы сынаулардан чыгу юлын сорый Аллахтан, һәм Аллах Тәгалә нәрсә ди? Ва баширис сабирин. Сабыр итүчеләрне сөендер ди. Ахырдан шушы сынауларны үткән кешегә сөенеш була диде. Шулай ук җәмәгать сынау аша, авырлык аша Аллах Тәгалә кешене айыра. Ялганчыны тугрыдан тартып чыгара. Чөнки авырлык килмәсә, бөтен кеше тугры кебек, бөтен кеше дөрес кебек тыела. Юк, җәмәгать. Җиңеллектә кемнең кем икәнен белеп булмый. Менә авырлык килгәч, кешенең эше, асылы тышка чыга. Шуңа күрә Аллах Тәгалә әйтте, Анкабут сүрәсенең 2-нче аятында: "Ахасибан насу ай ютраку ай якулу аманна ва хум ла юфтанун." Әллә кешеләр без иман китердек, без мөселман булдык дип әйттеләр дә, безгә бүтән инде сынау килмәс дип уйлыйлармы ди? Менә мин намазга килдем, мөселман булдым, хәзер Аллах миңа сынау бирмәс дип уйлыйлармы? Уфтанмасбыз, авырлык килмәс дип уйлыйлармы ди? Юк, җәмәгать. Аллах Тәгалә һәр вакыт сынады. Һәр вакыт сынады һәм ялганчыны тартып чыгарды тугрылар арасыннан. Шуңа күрә җыелышып чәй эчкәндә, җыелышып бәлеш ашаганда, җәмәгать кемнең кем икәнен белеп булмый. Ләкин бер авырлык килсә, бер куркынычлык килсә, шундук кем кыйрыгын кыстырып чаба, кем кырында кала, менә шул авырлык килгәч күрәсең. Аллах Тәгалә шулай иттереп сынаулар аша, авырлыклар аша безне айыра. Ләкин җәмәгать, Раббыбызның хикмәте чиксез. Һәм Аллаһының сынаулары ул күп төрле һәм күп кырлы була. Күп кырлы була. Кайчак ул кешеләрне авырлык белән сынаса, кайчак киресенчә аларга җиңеллек бирә. Кай вакыт Аллах кешегә мохтаҗлык биреп сыный, кай вакыт аны байлык белән күмә. Кай вакыт Аллах Тәгалә кешене авыру белән сыный, кай вакыт авыруларыннан шифа биреп, саулык, сәламәтлек биреп, нәрсә эшли? Аны сынауга тарта. Кай вакыт Аллах кешегә курку бирә, шуның белән сыный. Кай вакыт киресенчә аңа җиңеллек, аңа рәхәтлек, аңа иминлек бирә. Шушы иминлек аның өчен сынау булып тора. Шуңа күрә Әл-Әгъраф сүрәсенең 169-нчы аятында Аллах Тәгалә нәрсә диде? Ва балаунахум бил хасанати вас-сайyiat. Без аларны сынадык ди, яхшылыклар белән дә ди, яманлыклар белән дә ди. Лааллахум ярҗигун, шат алар шушы сынаулар аша Аллаһы Тәгаләгә кайтырлар дип ди. Хәтта җәмәгать ерак китмичә, әле Коръәннән мисаллар да китербез, ләкин ерак китмичә үзебезнең милләтебезнең, үз халкыбызның соңгы бер гасырын, соңгы гасырны гына алсак та, үтеп киткән гасырны гына аңлап алсак та, без күрәбез Аллаһының хикмәте, аның сынаулары ничек төрле шәкилдә, күп төрле, күп кырлы булып килде. Әгәр дә әби бабайларыбызның тормышын алсак, алар бүтән авырлыкны үттеләр. Ачлык афәтенең нәрсә икәнен әле бабайларыгыз, әбиләрегез сөйләгәннән хәтерлисездер. Шулай бит. Ул әбиләр сөйләгәнне үзебезнең балаларга сөйләргә кирәк. Чөнки алар аны күз алласыннар. Аларның ул нәрсә икәнен белмиләр, шулай бит. Шуңа күрә ачлыгын да күрделәр. Ялангычлыгын да татыдылар. Сугыш афәте күпме хәсрәт китерде. Күпме балалар ятим калдылар. Күпме хатыннар тыл калдылар. Күпме аналар ничә үстергән улларын югалттылар шушы сугышта. Ягъни бишәйин минал хауфи, курку бирде Аллаһ Тәгалә. Һәм җәмәгать иң зур афәтләрнең берсе динсезлек афәте. Дин иреге юк иде.
рәхәтләнеп мәчет салып, шул мәчеткә килеп, намаз укып, балаңа Коръән өйрәтү, бу нәрсәләр берсе дә булмады. Күп безнең бабаларга тимәде бу нәрсәләр. Хәтта алар сөйләгәндән беләбез, авызларына әйбер каптырып йөрделәр мәктәптә. Ураза тотмый микән бу дип. Штаннарын төшереп карап йөрделәр. Ялагайлар донос язырга, малайын сөннәтләмәде микән дип. Штаннарын төшереп карап йөрделәр, баласы мөселман түгел микән дип. Шуңа күрә җәмәгать шундый авырлыклар аша үттеләр дә, һәм без шуларның балалары килдек. Без шуларның оныклары килдек. Һәм Аллаһ Тәгалә безне нинди муллыкка күмде. Нинди уңайлы, нинди матур дөньяда без бүген гомер сөрәбез. Нинди тук тормышта яшәп киләбез. Аллаһ Тәгалә безнең кичкенә генә табыныбызга, менә уйлап карагыз, мөселман кешесе уйлый белергә тиеш. Мөселман кешесе фикерли белергә тиеш. Аллаһ Тәгаләнең динендә фикерли белүчеләр. Шуңа күрә кичкенә генә табыныгызга күз салыгыз әле. Аллаһ Тәгалә шушы табынга безгә сый-хөрмәтләрне китерә дөньяның ничә пишмагыннан. Рәсәйнең ничә пишмагыннан түгел. Юк, дөньяның ничә пишмагыннан китерә. Ничә материктан килә. Берсе самолет белән килә. Берсе корабль белән килә. Берсе поезд белән килә. Карагыз. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә бит намаз укы, гыйбадат кылгына дими, фикерләү дә гыйбадат. Нәрсә ди? Фальянзурил инсану иля таами. И пусть посмотрит человек на свое пропитание ди. Карасын әле кеше ди, ашаган ризыгына ди. Карагыз табыныгызга. Банан каян килгән? Эквадордан килгән. Шулай бит? Мандарин каян килгән? Мароккодан килгән. Әфлисон, апельсин Кытайдан китергәннәр безгә. Әлхәмдүлилләh, безнең табыныбызга. 2010дамы кырлык булды. Аргентина белән Мисыр бәрәңгесен ашадык. Хәтта бәрәңгәршеп, бәрәңге кыздырырга безгә Аллаһ Тәгалә Египеттан, Мисырдан бәрәңге китерде. Дөньяның ничә иленнән, ничә пишмагыннан безнең кичкенә генә табынга ризык килеп тора. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә карасын әле кеше ашаган ризыгына. Шуңа күрә җәмәгать бүген кеше ачтан үлми, бүген кеше ашап үлә. Бүген кеше хәерчелеккә тилмерми, бүген кеше муллыкка тилмерә. Муллык белән аза. Һәм менә җәмәгать безнең бүген сынавыбыз менә шушы. Аллаһ безне нигъмәт белән сыный. Аллаһ безне күпме сый-хөрмәткә күмә. Аллаһ безгә нинди матур, нинди яхшы дөнья биргән. Һәм шушы дөньяның матурлыгы бүген безне әсир итә. Һәм бүген күпме яшьләр, яше, карты, яше генә түгел, карты бүген шушы дөньяның матурлыгына мөкиббән китеп, дөнья кылы булып, дөньяга табынып яши. Шуңа күрә халкыбыз белмичә әйтмәгән, михнәткә түзеп була, рәхәткә түзеп булмый дигән. Рәхәткә түзеп булмый дигән. Һәм менә мин Коръәннән бер аят китерәсем килә, 2 аят китерәсем килә. Әл-Аграф сүрәсенең 94-нче, 95-нче аятлары. Менә тәфсирен укып карагыз. Бу безнең турында җәмәгать. Бу безнең халыкка да туры килә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма арсална фи qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad-darra." Нинди генә халыкка, милләткә пәйгамбәр җибәрмәсен Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Без ул халыкның кешеләрен ул милләтнең кешеләрен авырлык белән тоттык ди. Мохтаҗлык белән тоттык ди." Ягъни халыкларга Аллаһ мохтаҗлык бирде. Ризыкларын киметте. Факирлек бирде. Ни өчен? Ла'аллахум яддарраун. Бәлки алар үзләренең тәкәбберлекләрен җиңерләр. Бәлки масаюдан китеп Аллаһыга килерләр. Аллаһыдан сорарлар. Шулай торып Аллаһ күпме халыкларның тәкәбберлеген, минлеген сындырып килде, мохтаҗлык белән, факирлек белән, авырлыклар биреп. Шуннан соң Аллаһ дәвам итә. Сумма, соңыннан ди, шушы авырлыклар белән килгәннән соң, баддална макана сайyi'ати al-хасана. Соңыннан ди, яманлыктан соң аларга яхшылык бирдек ди. Мискинлектән соң көч-куәт бирде. Факирлек, мохтаҗлыктан соң Аллаһ аларга муллык бирде, байлык бирде, хурлыктан соң дәрәҗә бирде. Хатта афау,
Аллаһ Тәгалә әйтә, аларга шул кадәр муллык, яхшылык бирдек ди, алар бөтен нәрсәдән имин булдылар ди. Ягъни нәрсә? Нигъмәттә булдылар ди. Ачлык юк, ялаңгычлык юк, бөтен нәрсә җитә ди. Вaqalu, һәм нәрсә дип әйттеләр ди? Qad massa aba'ana ad-darra was-sarra. Ярый ди, нәрсәсе бар инде моның ди, бу нигъмәтләрнең. Безнең ди бабайларда да ди. Авырлык та килгән, җиңеллек тә килгән дип әйттеләр ди. Ягъни Аллаһ безгә бирде бит дип әйтмәделәр. Я Раббым, безнең бабаларыбыз бәлки бездән яхшырак булганнардыр, әмма алар безнең кебек өйләрдә яшәмәделәр. Алар безнең кебек киемнәр кимәделәр. Алар безнең кебек атларда уңайлы йөрмәделәр. Безнең кебек ризыклар күрмәделәр. Ни өчен шулай, Раббым, син безгә бирдең дип Аллаһка шөкр итмәделәр. Юк, бу муллык, байлыкны нәрсә диделәр? Ярар инде. Шулай тарихта килә инде, менә безнең бабайларга да авырлык та килде, җиңеллек тә килде дип үзләренең масаюларын, тәкәбберлекләрен дәвам иттеләр. Фa'akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, шуннан соң без аларны тотып алдык ди. Ягъни Аллаһ һәлак итте аларны, тотып алды, хәтта алар сизми дә калдылар ди. Менә шуңа күрә җәмәгать, әлеге мисаллар безнең халыкка да шул кадәр туры килә. Аллаһ Тәгалә илебезгә, безнең милләтебезгә күпме авырлыклар биргәннән соң, бүген нинди муллык, күпме нигъмәт бирде. Ләкин карагыз әле, милләт, халык сәҗдәгә ашыгамы, юкмы? Кайчандыр әби бабайларыбыз кашып, посып намаз укысалар. Бүген беркем дә сиңа каш, пос дип әйтми. Әйдә укыды, әйдә гыйбадәт кыл. Кайчандыр җитәкчеләр, авыл советлары, колхоз председательләре гыйбадәт кылган өчен каядыр донослар язып, аларны юкка чыгарсалар. Әле мәдрәсәдән кайткач бер авыл хәзрәтенә барган идем. Моннан бер 15-20 ел элек. Авыл колхоз председателе хәзрәт ди, бу бабайлар үзе мәчеткә йөрми, субханалла. Аллаһ Тәгалә һидаят бирсен, бәлки йөридер инде хәзер. Хәзрәт бу бабайларны ничек мәчеткә йөртергә микән ди. Менә колхоз белән мәчет салдык ди. Йөрүче юк ди. Хәзер хәзрәт әзрәк әшәкләнә башладым инде ди. Мәйтәм нәрсә? Мәчеткә йөрмәгән бабайларга пишән бирмим ди. Мәчеткә йөр җомгага, пишәнгә кил, күпме кирәк бирәм дип әйтәм ди. Хәтта әзрәк берничә кеше йөри башлады ди. Карагыз ничек үзгәрде. Элек җитәкчелек мәчеткә йөргән өчен каядыр донос язып юкка чыгарса, хәзер әйтә, пишән бирмим мин сиңа ди. Он бирмим, фураж бирмим ди, мәчеткә йөрмәсәң ди. Аллаһ ничек алыштырды? Йөрүче бармы, юкмы? Сәҗдәгә ашыкмыйлар бит. Шуңа күрә җәмәгать күп кеше авырлыкка түзә, җиңеллеккә түзеп булмый. Хәтта Түбән Камада эшләгәндә инде хоккейный клуб Нефтехимик җиңелә башлады. Бер җиңелде, ике җиңелде, өч җиңелде. Нишләргә? Күрәсең, бер представитель киткәндер инде ширкәүгә, һәм имамга да килделәр. Хәзрәт нишләргә? Дуга кылырга кирәк, тегесе кирәк, бусы кирәк. Мәйтәм, сез мине ачуланмагыз. Дуга кылабыз без. Без үзебез дә хоккейда утырабыз, мәйтәм, ишхана, ләкин мин сезгә дөресен әйтимме? Әйтте, бер җитәкче инде тора, бик зур җитәкче. Шуннан соң әйтте, мәйтәм, Аллаһ Тәгалә безне юктан бар итте, без Аллаһка шөкр итсен өчен. Аллаһка гыйбадәт кылып, Аллаһны искә алсын өчен. Кай вакыт без рәхәт тормышта Аллаһны искә алудан туктасак, Аллаһ безгә авырлыклар бирә. Син нәрсә аңлатмакчы буласың дип әйтәм. Сез үзегезгә сорау бирегез. Хоккейный команда җиңгәч нишли һәм кая бара? Һәм җиңелгәч нишли һәм кая бара? Җиңелсәләр, руслар баралар иде ширкәүгә, татарлар киләләр мәчеткә. Садака бирергә. Җиңсәләр, берсе дә мәчеткә дә, ширкәүгә дә бармый, пиво тотып мунчага баралар. Шуңа күрә, әгәр дә сез җиңгән сайын мәчеткә барсагыз, Аллаһка шөкр итеп, Аллаһ сезгә җиңү бирә. Шунда 1 еллык миңа абонемент бүләк итте. Инде бик йөрмәдем, ләкин хикмәт нәрсәдә, җәмәгать, без Аллаһка шөкр итәсе килми. Аллаһның авырлыкка түзәбез, җиңеллеккә түзә алмыйбыз. Менә шуңа күрә, җәмәгать, кеше ачлыкка түзгән бабайларыбыз, без туклыкка түзә алмыйбыз. Намусыбызны, динебезне югалтабыз. Мохтаҗлыкта иманнарын сакларга тырышканнар, без муллыктан азабыз. Бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вакытында сахабалар җыелышып, сөйләшеп утыралар фақирлек, мохтаҗлык турында. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи килеп керә дә, сез ди, әллә фақирлектән куркасызмы ди? Мохтаҗлыктан куркасызмы әллә ди? Чөнки кеше гомергә җәмәгать
мұқтажлықтан қорқып яшаған. Ғұмырға ақшасы көбірек болған сайын нешеп тұру көбірек қорыққан мұқтажлықтан. Мына шу айттырып жамағат Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сұрай. Шундан соң айта: "Валлахи дей, Аллах біле ант етіп айтам дей, дүния дей, сіздің үстігізге яңғыр болып құйып яуашақ дей. Сибелеп кетешек демей. Құйып яуашақ дей үстігізде. Һәм йөрәгегезне дей, шушы дүния малығына хақ юлдан аздырашақ дей. Сіздің йөрәгегезне шушы муллық, шушы байлық аздырашақ дей жамағат." Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям мұны 7-ші ғасырда кисәтіп қойды. Һәм шыннан да яңғыр яуды ма? Яуды. Һәм яуа жамағат. Әйте алмайбыз яумай деп. Бик қаты яуа. Әмма ләкин шушы муллық, шушы туқлық, шушы саулық, шушы иминлік көп вақытта бізні юлдан яздыра. Шуңа күрә жамағат Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан: "Ман асбаха минкум аминан фи сирбихи, муафан фи джасадихи, индаху тааму яумихи, факааннама хайзат лаху дуния." Әгәр кімді ертесін уянып кетсе йоқысынан исән имин хәлдә. Исәнме? Исән. Күзләрің ашылды. Сугыш юкмы? Юк. Имин хәлдә. Тәне сәламәт, торала, тыңлый аяғы қолы. Һәм аның бір көнлек ризыгы бар ди. Җәмәгать, безнең бергә көнлек ризыгыбыз калса, без үләбез куркып. Кайгырып үләчәкбез. Намаз да укый алмыйбыз башкасында. Бір көнлек ризыгы бар ди. Менә бу кеше ди, бүтән дөнья аның кулында кебек булыр ди. Бу Имам Тирмизи риваятында килә. Уяндың иртә белән, Аллага шөкер, тәнең сәламәт, имин, сугыш юк, афат юк, иминлек, шулай бит. Синең тәнең сәламәт, бір көнлек ризыгың бар икән, демәк, бүтән дөнья кайда? Синең кесәңдә. Менә бу Пәйгамбар саллаллаху алейхи ва саллямның хадисе, Имам Тирмизи. Шуңа күрә җәмәгать нигъмәтләрнең артуы, аларның дәвамлы булуы, шушы нигъмәтләрне күрә белеп, шуларны бирүчене танып, аңа гыйбадат кылып шөкер итүдә. Аллаһ Таала нәрсә диде? "Ва из та'адзана раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум." Менә Раббыгыз әмер бирде. Нәрсә диде? Әгәр дә сез шөкер итә белсәгез, мин сезгә арттырып бирәмен диде. Шуңа күрә Раббым Аллаһка шөкер итик. Аллаһ Тааланың шушы нигъмәте дә безгә сынау буларак килгәнне аңлап, шушы дөньяга, шушы муллыкка, шушы туклыкка кыл булып яшәүдән Раббым безне үзе сакласа иде. Дорогие братья, сегодня я, как имам, поднял тему испытаний. Когда Всевышний отправляет человека в этот дом, в этот дунья, который называется домом испытаний, и отправляет для того, чтобы испытать нас, ни один человек поэтому не может никак покинуть этот мир, пока не пройдет все эти испытания. И мудрость Аллаха такова, что иногда Он испытывает одних рабов трудностями, а на других может не спосылать свои блага и дает испытание им через именно эти блага. И часто человек, который выдерживает жизненные трудности, не может устоять и пройти испытание перед благами. И именно его вводит в заблуждение именно не трудность, а его легкое положение. Сколько людей, мы знаем, терпят нужду, голод, поклоняются Аллаху, а скольких людей именно вводит в заблуждение их богатство и достатков. Сколько братьев не забывают об Аллахе, поминают Аллаха годами, находясь на белой простыне, терпят боль, страдания, муки, а сколько братьев забывают Аллаха, будучи во здравии тела, рук и ног. И именно достаток, благополучие является испытанием для многих из нас. Поэтому ученые говорили, болезнь, недуг, который напоминает тебе об Аллахе, лучше для тебя, чем здоровье, которое заставляет тебя забыть о нем. Потому что очень часто, когда что-то у нас начинает болеть, мы говорим «Я Аллах, уф Аллах» и так далее, и так далее. А когда все хорошо, мы не вспоминаем о нем. И мы все время любим жаловаться, но сколько благ, но забываем, что сколько благ Аллаха получаем от Всевышнего Аллаха. Дорогие братья, больше чем через неделю, 8 сентября, пройдут выборы на стране в Государственный совет. Конечно, найдутся братья, их, альхамдулилля, немало, которые будут бурно обсуждать и резко осуждать такие призывы. И найдутся братья, которые
лет 10, 15, а то и 20 лет назад покинули Россию, уехали учиться в разные арабские страны, и они обязательно будут отправлять разные назидания по WhatsApp, Телеграмму и учить нас, как нам здесь жить в России, правильно жить, да? Хотя они уже 20 лет не видели Россию. Поэтому очень много мусульман будут говорить, что нам не нужен Госсовет, нам не нужны выборы. Кто-то говорит, и без нас уже всех выбрали, да? Кто-то говорит, что нет там мусульман в Госсовете. Ну, то, что там нет мусульман, это же наша беда. Значит, мы недостойны пока там сидеть. Очень часто, когда издают какой-то закон, который как-то ущемляет права верующих, мы начинаем бунтовать, мы начинаем писать. Но когда вышел закон, уже поздно. Нужно, чтобы до того, как выйти закон, были там люди, которые защищали бы интересы мусульман. Поэтому это наша проблема, что мусульман там мало, немного, так ведь? Поэтому, когда ущемляются наши права, мы начинаем писать разные обращения, письма. Когда нужно строить мечеть, куда мы идем? Мы просим у государства землю. И те, которые братья будут отправлять разные фатавы, разных ученых, да, то есть они должны понимать, что это не арабская страна, это не Саудовская Аравия, это не Египет, это не Эмираты. Даже арабские страны, ситуация мусульман там разнится. Даже если взять саму Россию, да, судя по регионам, вот изучая состояние, положение мусульман в разных регионах, да, мы видим, что ситуация мусульман, политическая ситуация мусульман, она разная. То, что мы видим в Татарстане и какими проблемами живут мусульмане в Татарстане, да, вот выйдите за соседние республики Мариэл, да, то, что мы уже 20 лет назад закрыли эту тему, у них сейчас только начинается эта тема, они во сне даже не видели то, что мы сегодня имеем. Поэтому даже внутри страны очень опасно давать фатва всем подряд. Давайте вот так, не идите туда, не дружите с этим, не любите этого. И мусульманам это запретно. Поэтому я бы призвал наших братьев быть очень осторожными, потому что они не понимают, что здесь, какими проблемами мы живем. Я не знаток истории, и я этим не горжусь. Мы должны знать свою историю, да? Но задайте себе вопрос, за последние не 100 лет, не 80 лет социализма, коммунизма, вот этого безбожия, да? А за последние 300 лет, 400, 500 лет, возьмите жизнь татар, мусульман, да? За последние 500 лет. Вот как мы сегодня живем, да? Никогда еще не жили так мусульмане хорошо. Как после взятия Казани, когда мы потеряли свое государство, да? Мы сегодня, вот 500 лет живем уже внутри сегодняшней России, да? За 500 лет такого комфорта, такой свободы. Спросите у историков. И не обязательно, чтобы он был мусульманином. Спросите у профессоров истории, докторов исторических наук. Они вам это подтвердят. Так хорошо мы никогда не жили. Мы никогда не жили. И сегодня в Казани 80 мечетей. Такого никогда не было. Мы идем кому? К мэру, к президенту пишем, да? Мы говорим, дайте нам землю. Вот сегодня мы, так скажем, просим у мэрии землю под строительство школы. Нам нужна мусульманская школа. Нам дают эту землю. Мы говорим, нет, нам не нужна эта земля. Нам нужно получше. Второй вариант. Третий вариант. Мы говорим, нет, нам не нужна эта земля. Мы хотим в центре. Нам говорят, давайте тогда гектар. Нет, нам 2 гектара надо земли. Мы же требуем. А без этого никак. Мы еще не умеем требовать, не умеем просить. Умели бы просить, давно уже школа была бы. Да? То есть это наша вина. Сегодня, в том году, год назад, еврейская школа провела 20-летие. Я был в этой школе. Это прекрасная школа. И там только 35% евреев. Остальные татары, русские в очереди стоят. Первый класс, 7 кандидатов. 7 детей просятся на одно место. Вы покажите одно мусульманское заведение, которым вот такой конкурс идет, селекция такая. Православная школа, прекрасное здание. Столько. Я не говорю, что они плохие, вот, да? Нет, это мы плохие. Мы не смогли. У нас школа Усманья 306 квадратных метров. Это частный коттедж. И там, знаете, сколько детей? 145 детей. На 2 квадратных метра 1 ребенок. Нет никаких условий. И здесь не виновата страна, там госсовет, да? Это мы не можем. Мы не умеем работать. Потому что для нас сколько-то, айталар ведь, ширкау урус байса, ширкау сала, татар байса хатын алады.
Да? Поэтому у нас 3 копейки появляются, мы сразу, нам надо машину менять, нам надо костюм другой, да я уже год этот костюм ношу, да? Мне там дом надо, квартиру менять надо, а школа нам не нужна пока. Пока мусульмане не дорастут до этого уровня, Аллах нам не будет давать. Поэтому, когда нам нужно, дорогие братья, мы идем к ним. А когда им нужна поддержка, да, им нужна поддержка, руководству республики нужна поддержка мусульман, мы говорим, нет, пускай сами. Это несправедливость, это игра в одни ворота забивает. Мы хотим все время, чтобы детям образование давали, медицина была, да, пусть страна нам дает, а то, что мы что-то должны дать, хотя бы спасибо сказать, да, мы этого не хотим. Мы 100 этих фатауа найдем ученых, да, чтобы не делать этого. Поэтому, дорогие братья, если мы живем в этой стране и нас немало, значит наш голос должен быть. Должен быть. И я не говорю сейчас, вот давайте за такого фамилии там Фалянович голосуйте. Да? Нет, я не буду призывать, голосуйте. Просто изучите этот вопрос. Хотя бы в Гугле почитайте, что за выборы, да, пройдут, какие выборы пройдут, в каком регионе. Да? И пойдите, скажите свое слово. Пусть Аллах, может быть, Аллах поменяет ситуацию в еще лучшую сторону. Так ведь? И даже если будет это знаком благодарности, это же мы, мусульмане, это наше качество, мы должны быть благодарными не только к Аллаху, Его посланнику, мы должны быть благодарными нашим правителям, нашим людям, тем людям, которые дают нам эти условия, создают. Поэтому, дорогие братья, обсуждать много будут. Сегодня во всех минбарах Казани, и не только Казани, наверное, Татарстана, такие слова прозвучат. Но мы должны быть справедливыми, и мы должны дать свое слово, сказать свое слово. Поэтому, дорогие братья, пусть Аллах Тааля даст нам богобоязненность, пусть Аллах даст нам знание, пусть Аллах даст нам возможность быть благодарными тому, что мы имеем. И, как Всевышний сказал, «Ля ин шакартум», если вы будете благодарными, ля азиданнакум, я непременно вам добавлю.